aylarda bulmadım. Dünya gizdim, nazlı ciller yüzüm sıypadı. Siva koyt aşkına tuğan yağım, kükrəgime şadlık sıymadı. Siva koyt aşkına tuğan yağım, kükrəgime Рөстәм Яхин, халкыбызның сөекле композиторы. Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, СССРның халык артисты, ниһаят, республикабыз гимнының авторы. Аның кадәрдан дәрәҗәләргә ирешкән, мактаулы исемнәргә ия булган, милләт мәхәббәтен яулаган кешенең тормышы җитеш һәм бәхетле булгандыр инде дип уйлап йөридем. Ничектер, ялгызым гына бакча йортында уйланып йөргәндә, кулыма аның хакындагы китап килеп керде. Музыка белгечләре Йолдыз Исәнбәт һәм Клара Тажиева төзегән бу китапта композиторның замандашлары, иҗатташлары аның хакындагы хатирәләре белән уртаклаша. Баксаң, данлы, шанлы шәхесебезнең тормыш юлы да гел болытсыз гына булмаган икән бит. Китапны бик тиз арада йотлыгып укып чыктым да, Рөстәм ага тормышын өйрәнүне дәвам иттем. Чөнки ни кадәр генә тулы булмасын, бу китаптан күп кенә сорауларыма җавап таба алмадым. Мәсәлән, кайда композиторның архивы, музее бармы, мирасы сакланганмы, исән чакта ничек яшәвенә дә ишарәләр генә күрдем, ачыктан-ачык сөйләргә җөрьәт итмәгәннәр. Минем исә чынбарлыкны беләсем килде. Югыйсә композиторның тормышы хакында имеш-мимешләр генә йөри. Рөстәм Яхин кебек улуг музыкант, композитор гайбәтләрдән үстен булырга, аның яшәеше һәр яклап өйрәнелергә тиеш. Ул моңа лаек, чөнки халкыбызны улылап, рухи байытып яшәгән кеше. Татарның рухын чагылдырган, чагылдыруына түгел бу, шуннан үсеп чыккан ике кеше бар. Берсе аның Салих Сәйдәшев, икенчесе аның Рөстәм Яхин. Аның мөмкинлекләре булмады. Ул да гомере буе кыйналды. Сандугашка бәйләнәләр синең канатың, карганыкыннан кичкенә диләр. Тукып торулары нәрсәдә дим. Ну, беренчедән аның кайтуы белән ул бит аны җибәрделәр нигә? Монда кайткач укытырга консерваториядә. Ул консерваториядә композиторларны әзерләргә тиеш иде. Рөстәм кайткач аңар менә шушындый композиция укыту урынына гади примитив предметларны бирделәр. Шул ансамбль, тегесе манасы, шушындый инде композиция түгел. Бу әлбәттә аның кимсетү инде. Теге тамамлаучыларның концерты булган. Мәскәү консерваториясендә. Моны чакырганнар. Шунда көнне ул кемгә инде сорасын? Миңа рөхсәт итегез дип. Анда бездә айлап җырлаучылар булды заманда. Бу сорамаган дүшәмбе Татарстан поезды инде тоғызлардан içinde килгәнде хәтерләмим. Ну, бу соңга калган. Димәк, бу эшендә китеп, дүшәмбе соңга калган. Моның кайтуына караса, студентлар газетасы «Позор молодому педагогу» и приказ объявить выговор. Шундай нечкә күңелле кешегә бу шушындый каты бәрлү, аны мыскыл итү, бу тузада бер сәгатьтән ятып китә. Прошу уволить. Димәк, яшь, талантлы композитор кемгәдер комачаулаган. Аны махсус китәргә мәҗбүр иткәннәр. Үзгәртеп кармый торган чор башланды бит. Кәрдән вакытка мен әйтәм, менә шулай Рөстәм Яхин шундый хәлдә, матди ягы бик читен. Укытмый. Шулай дигәч, Валиев, обком секретаре, күрәсең, инде табигый белән шарашканнар, сораптырмадым мин. Егәнем чакырганнар әйткәннәр, эшкә алалар дип. Моны чакырганнар консерваториягә.
Әлбәттә, ничек барсын инде ул. Алар оза шуны хәтле. Әле соңыннан мыскыл итеп бит аны почетный профессор итәләр имеш. Чама кирәк бана араларын почетный. А бу зарплатасы шундый дәрәҗәле, шундый талантлы инде. Ахырсыкка җиткән иде. Сын кыйын. Аны тегендә дә баранда күп кешеләр әйтә бит, күрә, әнә китапта да анда әйткәннәр. Бөтен кеше күреп торды инде аның хәлен. Әгәр замандашлары сөйләмәсә, бу сүзләргә ышанмаганда булыр идем. 200-дән артык җыр һәм романс, инструменталь музыка әсәрләре авторы шундый кысынкылыкта яшәгән. Әле җитмәсә, өендә дә бик тыныч булмаган икән. Без гаиләбез белән Татарстан урамындагы 7нче йортка күчтек. Күченгән көнне үк миңа урамда безнең җырчыбыз Вафира Гизатуллина очрады. Нәбилә, син кем белән яшәячәгеңне беләсеңме дидем. Әйтәм, беләм, ишетеп беләм, бу йортта Рөстәм Яхин яшәгән, ләкин бит инде ул мин әйтәм, күрмичә калдым. Аның хатыны исән бит әле ди. Менә ул нәкъ сезнең истә булачак, без инде 6нчы катта, ул 7нче катта диде инде. Мин әлбәттә монда бик сөендем, чөнки менә язучы буларак мин бу Рөстәм Яхин белән кызыксына торган идем. Менә инде хәзер күчләр генә булгачлыктан без инде аның хәләл җифете Халима апа белән аралашырбыз. Мин күпмедер дәрәҗәдә композитор турында мәгълүматлар туплап, документаль әсәр язармын дип уйладым. Ләкин минем бу ниятем барып чыкмады. Халима апа минем белән сөйләшүдән бөтенләй баш тартты. Ул гомумән соңгы елларда үзенең хатırына бер кешене кертми торган иде. Һәм аның белән күпмедер дәрәҗәдә бар тик урамда чырагыннан аралашып була торган иде. Инде урамга да ул бик сирәк чыга иде. Ул чыга иде бар тик нәрсәдер пешереп, шуны бер кастрюльгә салып, этләр ашатырчы гына, урам этләр ашатырчы гына. Инде аның үзендәге этләр турында әйткәндә, аларны исәпсез хисапсыз иде, без аның хәтта санында белми торган идек. Еш кына больница кирәк торган иде. Берәр атнага, икешәр атнага ул вакытта инде андагы этләрнең рүе, андагы шинавы, андагы мәчеләрнең, анда кыланышларына без инде төннәр буе ямчы ята торган идек. Ләкин мин бер вакытта бер кайла зарланып хат язмадым. Мин менә шушы композитор, бик композитор хакында түзергә булдык без. Гаиләбез белән ул этләрне ул ишегеннән генә ачып чыгарып җибәрә торган иде. Мәрхүмә ул бер мин күргәнем генә анда бер унда бит булгандыр безнең заманда гына. Бу этмәчеләр хакындагы сүзләр композиторның үзе исән чагында ук ишетелә башлаган иде инде. Әмма ул чакта без моны Рөстәм аганың һәм аның хатыны Халимә ханымның кешелеклелеге буларак кабул иттек. Чынлыкта исә ул мондый тормыштан авырсынган икән. Бу этмәчеләр аның тормышына гына түгел, киләчәккә каласы мирасына да зыян салганнар. Анарсын минем икенче теләгем ул да булса, Рөстәм Яхинның кулъязмаларын, шәхси әйберләрен туплап музейга бирү. Ләкин Халима апа шулай бу тәкъдимне ишетергә теләмәде. Менә мин бу йортымны үзем музей итеп ясыйм. Монда бөтен шәхси әйберләрне аның үзем урнаштырам диде. Инде ул вафат булганнан соң менә мин киткән бөтен фаҗига башланды. Бер көнне шушы кызым белән урамнан кайтып киләбез, мин эштән кайтып киләм, мәктәптән кайтып килә. Безнең ишек алдында подъездда зур гына шүп иемеп тора. Бу нәрсә икән аптырашып торсак, бушы Саня апай бу бездә Рөстәм Яхинның әйберләре ди. Менә ди ниндер кешеләр килделәр ди. Бөтенесен дә чыгарып түктеләр ди. Ул вакытта ниндер ике якта туганнар җирдә, без аны аңлап бетермәдек. Кайсы як туганнар, Рөстәм Яхин туганнармы, яки Халима апа туганнармы, анда аңлашып булмады. Чөнки безнең белән беркем дә аралашырга теләмәде ул вакытта. Булмышлар килделәр. Берсе арба белән килде, бер булмыш. Анда киләрләр тутырдылар инде. Тинәп юрганнарында чыкты. Аннарсын шимадан чыкты, бик иске борынгы шимадан. Менә мин аларны бәйләделәр дә матурын әйттереп, шушыларны арба белән тартып китеп бардылар. Мин менә артларына карап калдым, бик моңсу гына. Менә нәрсә инде мәтәм бу композиторның әйберләре китеп бара бит инде. Бер кешегә бер нәрсә кирәкми бу булып чыкты инде бу әйберләр. Менә шушылай ахыры шулай иттереп бик күңелсез тәмамланды. Күрәсең инде безнең татар милләтенең бик талантлы балалары менә шулай үзләрен язмышлар шулай ишетеп торганнардыр. Тагын татарлыгыбызны искә алырга туры килә инде.
Күп халыклар үзләренең аз гына исеме чыккан шәхесләренең дә мирасын берәмтекләп, җыеп, кадерләп сакларга тырышалар. Аның яткәрен киләчәк буынга илтеп җиткерәләр. Без исә күрәләтә юкка чыгуына юл куябыз. Бүгенге көнгәчә Рөстәм Яхинның музее да юк. Һәм якын араларда булмас та кебек. Хәер, ул музей ачылса да, анда куярлык әйбер инде калмаган диярлек. Язмыш тегермәне Рөстәм Яхин кебек улуг талант иясендә нык талкыган. Аның иптәше монда күчерде инде Рөстәм Яхин. Яшь вакытта әле эшли башлагач, шунда булышайды Рөстәмгә аның җыентыкларны җыеп. Аннары инде хәлләре беткәч, bir мәшене тапты, аннан икенче мәше, өченче мәше китте, шунда аннары этләр дә китте. Ярый әле аның племянницасы Светлана Семеновна бик булышайды. Ахыргы көннәрдә монда урындыклар йоклап, аңа сакал иде. Исләнеп беткән, бөтенесе мәшесидеге белән бөтенесе ул бөтенесен чыгарып, таратып, киптерә иде. В общем, әйтерлек түгел инде. Рөстәмгә ул бик авыр иде. Ул күрсәтмәде. Эштә инде, конечно, обстановкада яшәү, конечно, бик авыр. В общем, хәле шундый бик соңгы вакытларда бик начар иде. Бик кытсызда. А вот Светлана Семеновна бөтенесе күтәрде хәзер монда музыкальный салон булырга тиеш. Шәп бит, Кемне генә тыңласаң да, барысы Рөстәм Яхинның авыр тормышын сөйлиләр. Ике өлкән яшьтәге кешедән торган гаиләдә бик үк пөхтә тормыш булмаска да мөмкин. Ник соң берәү дә читтән килеп ярдәм итмәгән? Югыйсә, композиторның иза чигүен күргәннәр бит. Рөстәм был безнең сәнгатыбызда иң күренекле, иң зур композитор дип просто әйтергә дә була. Шулай, дөресе дә шулай. Ул ялгызрак кеше иде бит менә Рөстәм абый. Ул, композиторлар вообще, аларның дуслары күп булмый. Әнисе үлгәч бик каушап киткән Рөстәм абый. И шуны белеп, шуны күреп, Халима Закировна шалт иттереп аңа ярдәм кулын сузган. Ул аны ничектер үзенчә ярата иде бит. Ул аны бик шулай, менә ничек татарча әйтәләр, аны ревностно очень относилась, понимаете? Ул аны беркемгә дә бирергә курка иде. Инде авырый башлагач, бөтенләй хәлләре китә башлады, жата да башлады. Ул аны үзенчә карады, карамады түгел. Мин аны әйтә алмыйм, карамады түгел, но ул аны ничек әйтим? Менә бу инде аның сәерлегеннән килә дип уйлыйм. Инде бераз жүләрлегеннән килә. Ул нишләптер врачларга ышанмый идеме? Бер килгәндә шулай нәрсәдер алып килдек, утырабыз, Мирсәит Яруллин, Рафаэль Билалов, мин, ишәү. Менә әлегедә баягы шул санитария мәсьәләсе. Рафаэль Билалов нәрсәдер шунда әйтсен бит, менә Халима апа менә бу ниләрне, тараканнарны дейик, менә ничектер аларны бетерәсе иде. Шуннан бик каты даулап, безне куып чыгарды Халима Закировна. Шундый күренешләрдә булды. Тимәгез минем тараканнарымна, мин алар белән яшим, алар миңа кирәк. Крутушкада ниндидер реабилитационный центр булган ул вакытта. Шунда сөйләштек, Рашид Фагимович та, Мирсәит Гизлович та сөйләште. Дальше уже андагы кешеләр белән мин дә сөйләштем. Шунда, пожалуйста, бер айга хәтле алабыз. Халима Закировнага әйтәбез. Халима Закировна район белән, Вахидовский район башлыклары белән сөйләштек. Менә шундый ремонт кирәк, пожалуйста, булдырыгыз. Беркем бернинди пожалуйста дип тордылар. Халима Закировна әйтә, минем бит менә ничек мин кая куйым инде өйдәге шул җәнлекләремне,
Ремонт та бик әллә нәрсә кирәкми минемчә, менә монда гына, тегендә генә, ванналарда гына. Озын-сузын кыскасы, Вахитовский районынан 1-2 тапкыр, 3 тапкыр килгәннәр, миңа шалтыраттылар аннары. К сожалению, она категорически против, она отказывается что-либо там тут менять, выносить, уносить, и в конце концов әйткән. Сезнең ремонтыгыз пока безгә кирәкми, әле авырганда Рөстәм абыйгыз мишайт итеп җирмәгез дип, шулай менә ремонт мәсьәләсе шуның белән юкка чыкты. РКБга салдык авылы Рөстәм абыйны. Анда специальный яхшы гына номерлар бирделәр. Халима апа да килеп җиргән анда. Аңа нәрсәдер әлеге дә баягы шамаган. Икенче палатага күчерделәр. Бер олырак кына кеше белән менә анда да килеп җирдем. Но хәле яхшыланмады. Инде менә шул актык яту алдыннан Рөстәм абый үзе сизенгәндер ул. Больниста өлді бит. Тырышмадық түгел, тырыштық. Рөстәм абыйны ничектер все-таки аның ауруын да җиңеләйтергә тырыштык. Инде менә шушы актык елларда Рәшит шалтырата шул Ильгиз Калимовичка или туп-туры главный врачка шалтырата. Бер яктан Халима Закировнага аңлатып тырышып карыйбыз. Ансын Ярулин бик тырышты инде үз ягыннан. Мирсәет Зигидович. Рәшит Калимуллин аның белән бик сөйләшеп тормый, потому что ул яшьрәк кеше, кызурак кеше. Ну, төрлесе булды. Рөстәм абыйның хәле авырая, больница ягыннан шундый активные действия принимаются, а Халима Закировна, наоборот, противостоит всему этому. Менә шундый ситуация. Ну, хәтта менә сүзләр дә булгалады. Кем әле Ильгиз Калимович үз ягыннан Халима Закировна белән дә сөйләшеп карады. Андый хәлдә булды минемчә. Больнистан шалтыраттылар. Рөстәм Яхин умер дип. Әйдәгез, без белгән бөек композиторның тормышының кеше күзенә бик үк чалынмаган, күләгәдә калган ягына тагын бер кат күз салыйк. Шактый аянычлы бит язмышы. Композитор буларак бер генә шәкертендә калдыра алмаган. Мөмкинлек бирмәгәндер. Гомере буе тотырыклы эше булмыйча, язган җырларының барлы-юклы гонорарына һәм филармония концертларында сирәк-мирәк пианинода уйнап кергән акчага мохтаҗлыкта яшәгән. Гомеренең соңгы көннәрен сукбай эт мәчеләр арасында уздырган. Вафатыннан соң исә шәхси әйберләренә кадәр чыгарып атылган. Татарстан урамындагы 7нче йорт. Монда Рөстәм Яхинның соңгы елларда яшәгән фатиры. Анда инде башка кешеләр, Халимә ханымның варислары яши. Композиторны бимазалаган эт мәчләренең дә изе дә юк. 4 бүлмәле фатирның бер бүлмәсен Рөстәм Яхин музее итеп куйганнар. Ташланудан калган дәүләт бүләкләре, сәгатьләр, фотоальбомнар шунда саклана. Ну, в 2004 году Мин Борис булып килгәндә, монда кирерлек түгел иде. Бер ир эт мәчеләр җыелган. Ул этләр ачлыктан йорт җиһазларын, хәтта фатир диварларын кемерә башлаганнар иде. Рөстәм Яхин исемендәге питомник ясарга теләгәннәр ахыры. Күп әйберләр тәмам эштән чыккан. Шуңа күрә аларны чыгарып ташларга туры килде. Күбрәк ноталарны, кулъязмаларны сакларга тырыштым. Аларны берәр битләп җыеп, киптереп, чистартып теркәп куйдым. Шулай ук аудио һәм видео язмаларны җыеп алдым. Композиторның 2 рояле дә тәмам тузган иде. Берсен төзәтеп, Милли музейга тапшырдым. Икенчесен әле дә төзәтәләр. Узакламый ул кире шушы фатирга кайтачак. Рөстәм абый исән чакта монда кеше бик күп булмый. Соңрак мәгълүм сәбәпләр аркасында була алмый иде. Минем бер хыялым бар. Бу фатирны музыкаль салон итү. Акрынлап шул максатыма ирешергә тырышам. Әлегә аның җырларыннан яңа җыентык әзерлим. Чөнки ноталар арасында аның әле моңарчы башкарылмаган әсәрләре дә табылды кебек ди ул.
Казанда Рөстәм Яхин изләрен саклаган йортларның да саны кими. Калинин урамындагы революциягә кадәр төзелгән, соңрак байлар буларак тартып алынган йортлары сүтеп ташланган. Париж коммунасы урамындагы йорты сүтелгән. Бары тик бала чакта белем алган бер музыка мәктәбе генә аның исемен йөртә. Рөстәм абый белән мин беренче тапкыр очраштым. Җаваплы сәркәтип булып, композиторлар берлегендә эшләгән идем. Сәнмез Рөстәм Мөхәммәд Хәзиевич. Ул мине шундук миңа Мөхәммәд Хәзиевич дип дәшмәгез. Хәзиевич дип кенә әйтегез. Рөстәм абый ул ябык кеше иде. Барсы да кертмидер жанына. Шулай читтәнрәк, тынак кына кешене тыңлый беләдер, әмма мин уйлыйм, үзенең дөньясында якын кешеләр аның бик әз булгандар. Бер мәлне мин барыбер өмет туды, кашандыр бу матур мәктәпкә аның исемен алыр. Аннан соң ул бит безнең мәктәптә 3нче музыка мәктәбендә укыган, 2006 елда безгә исем бирелде. Әмма без аны зур авырлык белән алдык. Былай сузалар, тегеләй сузалар, югалталар, шул кагазларны, хüҗҗәтләрне. Мин аларга озакы мәртәбә әйтәм, кем лайыклы түгел? Мәктәп лайыклы түгелме бу исемгә? Бәлки Рөстәм абый үзе лайыклы түгелме? Шулай дигәч инде каршы килмәделәр. Заманда Олег Мунстрем исән чагында Казанга килгәч аңа исем биргәннәр мәктәпкә. Безнең үзебезнең композиторга һәр вакытта сузыла. Бер 10 ел йөрдем мин аңа артыннан. Инде вафат булгач, шул зиратка барган, шунда да мин сиздем, якын кешеләре аның бик әз булгандыр. Миңа килде дә аның күршесе Садыков Илдус Гиниятович. Илдус Гиниятович, әйдәгез кабергә төшеп аны куйып. Икәү төштек. Алгач ничектер миңа шок каттым. Ул шунда җиңел. Менә кулда баланы алган кебек алдык та без шунда кабергә салдык. Менә шундыйрак күрдем мин улуг композиторның тормышын. Бу инде ялтыратып дәреслекләр һәм китапларда бирелгәне түгел, кадр артында калганы. Гадәттә без берәр дахиебыз вафат булса, аның үлеменең сәбәпләрен эзләргә тотынабыз. Дәүләт тарафыннан кадерсезләнүен, үз вакытында мактаулы исемнәр, дан дәрәҗәләр бирелмәвен искә алабыз. Рөстәм Яхин чирагында исә мондый гаепләр ташлап булмый. Мактаулы исемнәре дә, зур фатирлары да булган аның. Тик барыбер тормышы бик үк матур булмаган. Үз язмышын һәркем үзе яза диләр бит. Шуңа күрә Рөстәм Яхин язмышында да мин берәүне дә гаепләргә җыенмыйм. Soklarımın salkayıdan gitmesin tu